Min әлі де битсине яратам, тәуге көргәндәге шикелле. Жанда булган мандый мәхәббәтнең сүрелүе анын икеле. Min әлі де битсине яратам, тәуге көргәндәге шикелле. Жанда булган мандый мәхәббәтнең сүрелүе анын икеле. Синен белән бергә булыр өчен барлык сынауларга әзермен. Шушы якты мәхәббәтем өчен күпме кирәк сине көтәрмен. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе анын икеле. Min әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе анын икеле. Барлык уйлар, барлык хыялларым алып бара синең яныңа. Бу дөньяда синсез яшәсәм мин тынгы таба алмам җаныма. Min әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе анын икеле. Min әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе анын икеле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе анын икеле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе анын